Татар халык әкияте Гөлчәчәк. Борын заманда зур кар урман ішінде бір убырлы карчык торгандый. Аның бір улы белән Гөлчәчәк атлы бір килене булган. Карчык бик явыз икән. Гомергә яхшы кешеләрне аздырып, батырларны юлдан яздырып йөргәндей. Карчыкның улы анасының явызлыгына түзә алмыйча, дөнья гизәргә, бәхет эзләргә чыгып киткән. Гөлчәчәк әниләрен бик сагына икән. Тик аны кайнанасы убырлы карчык бер җиргә дә чыгармый икән. Көннәрен яхшы кешеләрне аздырырга, батырларны юлдан яздырга чыгып киткәндә дә киленен өендә бикләп калдыра икән. Көннәрдән бер төнне убырлы карчык үзе чыгып киткәндә ишеккә йозак салырга оныткан. Көлгә салган күмәчләрен дә калдырып киткәндей. Аның чыгып китүе булган, Гөлчәчәк әниләренә китәргә җыена башлагандый. Гөлчәчәк куйнына тиши күмәч кыстырган да, әниләренә кунакка дип чыгып киткәндей. Көн киткән, бара торгач байтак җир киткән. Ул арада убырлы карчык кире әйләнеп кайткан да, килен артыннан куа чыккан. Сыр бүрәтсенә кергән дә, җирне исни шауып киткәндей. Чаба торгач, киленен куып җиткәндей. Гөлчәчәкнең каршысына төшкән дә, калын тавыш белән улап җибәргәндей. Көлтә кыйрыгым, булгый улайым, күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккандай. Күмәч биреп кенә кытылыр иде дә, ул вакытта инде аның күмәче калмаган. Ары каранганда, бире карангандай. Якында гына тузак башлы, куыш эчле зур бер карама күргән дә, шул карамага ялына башлагандый. Әйләнмәле карама, бәйләнмәле карама, әйләнмәле карама, бәйләнмәле карама, сыры бүре куып җитте яшерсәнә карама, сыры бүре куып җитте яшерсәнә карама. Әйләнмәле карама Гөлчәчәкне бик кызгангандый. Киемнәр чикләвек җыеп, ярканатлар кунып чыга торган кичкенә куышының ишеген ачып җибәргән икән, Гөлчәчәк куышка кергәндә качкандый. Сыры бүре карама төбен тырный улаган да ди, Гөлчәчәкне чыгара алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткәндей. Ул арада таң аткан, кояш чыккан, көн булган. Гөлчәчәк карамага рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Бара торгач кич булган. Сыры бүре килененең эзеннән исни барып, тагын куып җиткән. Гөлчәчәкнең алдына төшеп, тагын улап җибәргәндей. Көлтә кыйрыгым, булгый улайым, күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккандый. Ары карангандый, бире карангандый. Түгәрәк аланда бик матур бер күл бар икән. Гөлчәчәк шул күлгә ялына башлагандый. Түгәрәк алан
көмеш күлнең суы мол, түгәрәк алан көмеш күлнең суы мол. Сары бүре куып җитте, яшерсән дә көмеш күл. Сары бүре куып җитте, яшерсән дә көмеш күл. Көмеш күл Гөлчәчәкне бик кызганган ди. Тирән суын айкалдырып, дулкыннарын чайкалдырып, Гөлчәчәк басып торган җирне тирән су белән урап алган ди. Сары бүре күл читендә бүленеп калган ди. Сары бүре күл читен тырный, төн буе улаган да, Гөлчәчәк янына кера алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң аткан, кояш чыккан, көн булган. Гөлчәчәк көмеш күлгә рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Барган ди, иртә киткән, кич киткән, китә торгач урманның кырыена ук чыгып җиткән. Инде әниләрнең итүбәләре дә күренә башлаган ди. Тик шул урында сары бүре тагын куып җиткән ди. Бу юлы бигрәк тә каты ачуланып, улап җибәргән ди. Көлтә кыйрыгым, булгый улайым. Күмәшеңне ашатмасаң, калҗа турайым. Күмәшеңне ашатмасаң, калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккан. Ары каранган, бире каранган да, басу кырыенда үсеп утырган кушкаенга менеп киткән ди. Сары бүре кушкаенның тамырларын казый башлаган ди. Гөлчәчәк бик курка икән ди. Инде монда кайтып җиткәч тә әниләрне күрмичә үләрмен микән мин? Шунда кушкаен башына бер сыерчык килеп кунган ди. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган ди. Аламуен сыерчык, кыламуен сыерчык, аламуен сыерчык, кыламуен сыерчык, шәч бөртеге мамәнәдә милте бирче сыерчык, шәч бөртеге мамәнәдә милте бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике шәч бөртеген алып биргән ди. Сыерчык аны алып Гөлчәчәкләрнең әниләренә очып киткән дә ди, шәч бөртеген аларның капкаларына элеп куйган ди. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан икән, шәч бөртекләрен күргән. Шәч бөртекләрен алып кереп, думбырага кыл итеп тарткан ди. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбыраны аяк тибеп би уйный башлаган икән, думбыра кылы Гөлчәчәк булып җырлап җибәргән ди. Биби уйнама, билгенәем авырта, биби уйнама, билгенәем авырта, тибә уйнама, түбәләрем авырта, тибә уйнама, түбәләрем авырта. Моңар җиңгәсенең исе киткән. Җиңгәсе думбыраны иренә биргән. Ире чиртеп уйный башлаган икән, думбыра тагын җырларга тотынган. Басма абыем, башкынаем авырта, басма абыем, башкынаем авырта, чиртмә абыем, чәчкенәем авырта, чиртмә абыем, чәчкенәем авырта. Урман буе кушкаен да сеңлең бар, урман буе кушкаен да сеңлең бар, кушкаенның төбендә каенан амур бар. Думбыраңны куябый, кушкаенга килабый. Абыйсы шукмарын алган да ди, бүре тибә торган атына атланып, урман буена чапкан ди. Ул барып җиткәндә, сары бүре кушкаенның тамырларын актарып бетергән ди. Кушкаен менә авам дип кенә торалар иде ди. Гөлчәчәкнең абыйсы сары бүрене бәреп утырган да ди, Гөлчәчәкне иләренә алып кайткан ди. Шуннан бирле Гөлчәчәк бик әйбәт гомер итә башлаган ди.